Хәзерге вакытта без Казанда иң зур ярминкә уза торган мәйданнарның берсе Агросәнәгать паркында. Монда 3 районнан авыл хуҗалыгында җитештерелә торган барлык продукция тәкъдим ителә. Барлыгы 140 машина белән килгәннәр. Әйдәгез киттек сәүдәләтләренә, кирәкле азык-төлекләрне бергәләп талыйбыз. Базарда иң тиз сатыла торган товар ит. Менә саба сәүдәгәре Марселя Әлмиева сыер итен 480 сумнан тәкъдим итә. Бик яратып алдылар. Артык майлы да түгел, менә как раз Казан халкы өчен дип килдек. Яраталар безнең итне, яратып алалар. 2 атнага бер киләбез. Ярминкәгә президент килгәндә Марселя ханым яңа түшкәне сата башлаган иде инде. Рөстәм Миннеханов халык белән аралашып, сату барышы белән кызыксынды. Бүген монда Саба, Балтач һәм Нурлат районнары сәүдәне гөрләтә. Яшелчә, җиләк, җимеш ярмалар алу өчен Балтач районының сәүдә рәтенә тукталдык. Монда кабак белән кукурузга кадәр бар. Менә корабыдай 90 сум тора, кибеттә 100дән артык диләр. Без инде монда килгәндә халыктан арткан, үзенең җитештерген продукцияләрен алып килгән тырышабыз инде. Аллаһка шөкер инде почти 45-50 мең бурыч белән кайтабыз. Нурлат районы җитештерүчеләре арайрак булганга төнлә үк юлга чыккан, 30 машина белән килгәннәр. 2 тонна разливной сет инде алдык без. Һәм тонна ярым сет каймак, май продукциясе, ит менә 1 тоннада 300 килограмм әле сату бара. Сатып алучы шәһәр халкы канәгать, товарларның сыйфатлы булуын белгәч теләп киләбез диләр. Biraz гына арзан булсын дип әйтеп киләбез ярмаркага. Килгән чагында һәр вакытта да арзанрак булса инде, аларга күңеллерәк бит инде. Ул алдык, ишек алдык, майлар алдык. Кәбестә, бәрәңге, тагын суган, вот шу яшелчәләр. Бәя ягы ничегрәк? Әйбәт, бөтенесе миңашый. Сатучы кыйммәткәрәк сатырга, алучы арзанракка алырга тырыша. Бу сәүдә кануны, әмма ярминкәдә бу канун көннең икенче яртысында гына үз көченә керә. Ярты көн бәя контрольдә диләр авыл хуҗалыгы министрлыгында. Һәрберсенә урегулированный бәя дип әйтәбез инде. Без шуңа күрә үзебез дә монда һәр атна сайын контрольләү, үзебезнең специалистлар бар чыга. Бәяләрне үзебез дә карап торабыз һәрберсендә. Артыграк бәя куймасыннар өчен шуңа күрә бер төрле һәрбер продукция бер төрле бәядән сатыла. Менә күргәнебезчә санаулы минутлар эчендә инде зур кәрзинебез тулды диярлек, барлык кирәк яракларында алдык. Товарлар арзан һәм иң мөһиме сыйфатлы, сайлау мөмкинлеге бик зур. Гомумән Казанда барлыгы 14 урында атна сайын шундый ярминкәләр гөрли һәм алар 24 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.